120 на 80 нормальное давление. Сергей Батмановқа 62 яш, ғымыр бойы Красная Горка бистәсендә яши. Гаиләсендә беркемдә коронавирустан прививка ясатмаган. Үзем үрнәк буларак килдем ди. Авыртмады, тискәре йогынтысы булмас дип уйлыйм. Любовь Акинова ковид белән ярты ел элек авырган. Бу чирнең никадәр авыр булуын беләм. Вакцина ясатырга шуңа килдем ди. Ну, не хочется болеть. Авырысы килми бит, үз башыңа төшкәч беләсең аны. Башка моны кичерергә теләмим. Табиблар Красная Горка бистәсе мәдәният йортына 30 кешегә вакцина алып килгән, барсы да халык уңайлыгы өчен эшләнә. Шунда ук сәламәтлекләрен тикшерәләр, барсын да аңлаталар һәм теләге булучыларга прививка да ясыйлар. Потому что это позволяет больше хватиться. Бистәләргә барып, анда яшәүчеләргә вакцина ясарга кирәк. Бердән бу халыкка уңайлы, чөнки моннан сырхауханә чыннан да ераграк урнашкан. Икенчедән вирусны вакцина белән генә җиңеп буласын аңлату мөһим. Якыннарыгызны саклап, вакцинациягә яздырыгыз. Әтиәниләрегезне. Аның язылуы бик җиңел. 122-гә шалтыратып язылырга мөмкин. Теләсә кайсы медицина учреждениесенә барып, теләгән вакытта, җайлы вакытта ясатырга мөмкин. Прививка ясатучылар арасында яшьләр дә шактый. Еракка барып йөри алмаучылар да бар. Минем туганнарым бөтенесе прививка ясатты инде. Кемнеңдер бераз температурасы күтәрелде. Вакцина ясатудан курыкмаска кирәк. Авырсаң шитен. Нам очень далеко ездить. Безгә бу мөмкинлекне биргән өчен рәхмәт. Еракка йөрергә туры килмәде, бик яхшы узды. Кызылтау бистәсендә 1000-гә якын кеше яши. Иң якын сырхаухана Юдина бистәсендә урнашкан. Анда кадәр прививка өчен барып йөрергә уңайсыз ди халык. Бу юлы прививка ясатырга өлгермәүчеләр өчен яңа мөмкинчелек 27 май көнне биреләчәк. Новороссийский урамында урнашкан 151-нче мәктәптә вакцинация оештырылачак. Динәк Самдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.